Гетенің итальян милләтін музыка формалаштырған деген қанатты сөзі бар. Аңардан тебәріліп кетіп, Лихачевта рус милләтін әдәбият, рус әдәбияты формалаштырған деп әйткен. Менә мин уйлыйм да, татар милләтін нәрсә формалаштырған? Әлбәттә, мәгариф системасы, әдәбият. Ләкин иң мөһиме һәм моңа минем һич шигем юк, яңа татар милләтен 20 гасыр башында формалаштыруда безнең татар театрының роле гаять та зур. Һәм ул ниндидер бер юнәлештә генә түгел, ул бит әле үзенә бүтән сәнгать төрләрендә туплаган. Шул ук музыканы дийекме, рәсем сәнгатенме, һәм башкалар сәяси моментны да онытмаска кирәк. Һәм театрның әһелләре, сәнгать кешеләре генә булып калмыйча, шулай ук җәмәгать хадимнәре дә булган. Искә төшерик Ильясбек Ашказарскийны, Сәхип Җамалны, Габдулла Карыйны. Һәм алар әлбәттә театрны сәнгать хәзинәсе итеп кенә түгел, менә минбәр итеп күргәннәр. Чөнки театр ул иң демократик институт һәм халыкның бөтен катламнарына да үтеп керә торган аның көче бар. Һәм бу бүген дә шулай дәвам итә, шулай дәвам етсен, театрыбыз яшәсен.